Хайырлы көн, Яңа Гасыр каналында Канун парламент җәмгыять программасы. Алдағы ярты сәгатьтә дәүләт советы тормышы, законнар, республикадагы сәяси иҗтимагый вакыйгалар хакында сөйләрбез. Татарстанда бу атнада мөһим дәүләт бәйрәмнәренең берсе Конституция көне билгеләп үтелде. 1992 елның 6 ноябрендә республиканың төп законы кабул ителгән. Документ моннан 32 ел элек республикада яшәүче халыкларның фикерен исәпкә алып кабул ителә. Ул чакта Конституция комиссиясын Минтимер Шәймиев җитәкли. Документны әзерләүдә Татарстан зыялылары, илнең әйдәп баручы юристлары катнашкан. Россиядә үзгәрешләр барган чорда республиканың үз үсеш юлын билгеләргә кирәк була. Советлар Союзы таркалганнан соң ул дәүләт корылышы буенча һәм Казан белән Мәскәү арасындагы мөнәсәбәтләрне киләүнең бер мөһим чоры. Нәкъ 32 ел элек Татарстан мөстәкыйль рәвештә беренче конституциясын кабул итте һәм яңа үсеш юлына басты. Шушы вакыт эчендә Татарстан гадәти республика буларак кына түгел, алдынгы төбәк дәрәҗәсендә танылды. Төрле күрсәткечләр буенча ил күләмендә беренче бишлектә, дөнья мәйданында үз урынын тапты. Принятая сегодня Конституция – первая в нашей истории, идущая от интересов республики. Төп законнар җыелмасы текстын депутатлар, галимнәр, җәмәгать эшлеклеләре, сәясәтче, юристлар яза. Халык тәкъдимнәре исәпкә алына. Ул чакта Россиянең үз конституциясе булмый, шуңа безнең республика федератив дәүләт төзү буенча дөнья тәҗрибәсен өйрәнә. Югары совет сессиясендә документны депутатлар бер тавыштан диярлек кабул итә. Отныне в Республике Татарстан 6 ноября будет отмечаться как День Конституции Республики Татарстан в соответствии с нашим решением. Документта республиканың статусы билгеләнә, ике дәүләт теленең тигез хукуклы булуы языла, икътисади үсеш өчен мөмкинлек ачыла. Конституция – это основной закон. Он был принят в сложное время, в период масштабных изменений в обществе. Он и сегодня является основным нашим документом, гарантирует права и свободы граждан, обеспечивает сохранение исторических, национальных, духовных, традиций, культуры, языков наших народов. Татарстан конституциясы ул безнең республикага иктисади үсешенә туры юл салды һәм безнең күп милләтле республикада иминлек һәм үсеш туры юл салды. Biz Konstitutsiyani qabul etkәч, үзебезнең паспортыбыз белән яши башладык, тигез хукуклы күкрәкне киеп яшәргә мөмкинлек тудырдык үзебезгә үзебез. Конституция нигезендә Татарстан башка илләр белән турыдан-туры элемтә урнаштыра ала. Беренче шундый сәфәр 1994 елда Төркиягә булган. Бүген инде бу мөнәсәбәтләр иң югары дәрәҗәгә җитте. Без моны 2 атна элек Казанда узган БРИКС саммиты буенча күрсәк, бу атнада Рөстәм Миңнехановның Россия ислам дөньясы стратегик күзаллау төркеме рәисе буларак Бәхрәйнгә сәфәр дәрәҗәсе буенча инанабыз. Халык ара хезмәттәшлек алып баруга Татарстан омтылганы. Шуның өчен шул хукукны да күпмедер дәрәҗә федерация белән бергә бүлешеп эшләргә әзер һәм теләк бар шундый. Бүгенге көндә ул хукук та мөмкинчелек тә тормышка ашырылган. Хәтта федерациянең да иң зур, иң мөһим чаралары Казаныбызда уза, Татарстанда уза. Татарстан кирәк Россиягә, дөньяга кирәк бүгенге көнне. Һәм Татарстанның кешеләре, аларның җитәкчеләре, безнең бүгенге рәисебез Рөстәм әфәнде, ул әлбәттә иң кирәкле, иң зур дипломатларның берсе бүгенге көнне. Белгечләр Татарстан конституциясе республиканың үсеше, милләтара һәм динара хөрмәткә зур өлешен кертте ди. 32 ел узгач аның әһәмияте артуын гына күрәбез, җимешләрен татыйбыз. Бу атнада Россиядә халыклар бердәмлеге көне билгеләп үтелде. 1612 елда бу көнне Кузьма Минин белән Дмитрий Пожарский җитәкчелегендәге халык армиясе Мәскәүне поляк илбасарларыннан азат иткән. Бүген әлеге дата күп милләтле халкыбызның рухи көчен һәм нык ихтыярын раслаучы, каһарманлык һәм какшамас бердәмлекне күрсәтүче мөһим символ булып тора. Татарстанда яшәүче халыкларның милли бизәкләрен, җыр-биюләрен Муса Җәлил исемендәге опера һәм балет театрында күрергә була иде. Монда Татарстан безнең йортыбыз дип аталган этно-мәдәни фестивальнең гала концерты узды. Катнашучылар республиканың төрле районнарыннан.
Татар, рус, удмурт, чуашлар телләре, гореф-гадәтләре, киемнәре төрле, әмма барысы да дуслык көенә чыгыш ясый. Халыклар бердәмлеге көнендә мондый тантана үткәрү республикада инде күркәм гадәткә әйләнде. Быел халыклар күп, ватаныбыз бер шигары белән уза. Татарстан җитәкчелеге исеменнән кунакларга Алексей Песошин мөрәҗәгать итте. Наша история показывает, что единство народов во все времена было и остается. Халыклар бердәмлеге һәр чорда да илебез үсешенең ышанычлы нигезен тәшкил итә. Без бергә булганда көчле. Үзара килешеп яшәү, халыкларның телләрен, мәдәниятләрен, гореф-гадәтләрен үстерү безнең өчен һәрчак өстенлекле булды һәм булачак та. Моның өчен республикада дәүләт программалары тормышка ашырыла, халык коллективларын үстерү өчен шартлар булдырыла. Татарстан халыклары ассамблеясы гына да 270-кә якын оешманы берләштерә. Казаннан русская песня ансамбле 70 ел эшләп килә. Төрле телләрдә чыгыш ясыйлар. Коллективта яшьләр дә, өлкәннәр дә бар. Бергә әйбәт репетировать итеп йөрибез. Бер-беребезне яратып. Нинди генә киемнәр, нинди генә биюләр юк, сәхнәдәгеләргә күз ярмый. Менә татар һәм рус кызлары һинд биюен башкара. Төрле конкурсларда, төрле чараларда биебез, безне һәр вакыт матур итеп каршы алалар, яраталар. Бүтән кеше күлмәкләребезне, украшенияларны бик матур дип әйтәләр. Һинд кызлары үзләре дә бирде. Төрле милләт вәкилләре бергә калинка җырын башкарды. Очень много людей и очень хорошие люди. Мондый чарада беренче катнашам. Үзем студент кеше, шундый күп җыр сүзләрен дөрес әйтергә дә өйрәттеләр. Бик булыштылар. Поддерживаем дружбу народов. Төрле милләт кешеләре белән җырны башкардык. Без халыкларның бердәмлеген хуплыйбыз һәм үзебезнең шулай матур яшәүбезне әлеге җыр аша күрсәттек. Живем дружно. Безнең коллектив зур, 22 кеше. Үзебездәге халык җырларына җырлыйбыз. Дружба народов. У нас в Трашиновском районе особенно это выделяется. Мең ярым артист сәхнәгә чыкты. Үзешчән коллективлар да, күренекле артистлар да бердәмлекнең көче турында җырлый. Халыкларның милли үзенчәлекләрен саклауга зур өлеш кертүчеләргә дәүләт бүләкләре, мактаулы исемнәр бирелде. Иҗат коллективларына республика рәисе исеменнән акчалата сертификатлар тапшырылды. Рөстәм Миңнеханов социаль челтәрләрдә дә халыклар бердәмлеге көне уңаеннан видео котлау урнаштырды. Анда төрле милләт кешеләре бергә бәйрәмгә әзерләнә, ризыклар пешереп табын коралар. Клипта Татарстан халыклары ассамблеясының милли мәдәни берлек вәкилләре төшкән. Татарстан халыклары ассамблеясы республикада яшәүче төрле милләт вәкилләрен берләштерүче оешма. Бүген ассамблея ниләр белән яши? Этно-мәдәни хәрәкәттә аның роле нинди? Бу хакта без Ассамблея советының башкарма комитет җитәкчесе, Дәүләт советы депутаты Ренат Вәлиуллин белән сөйләштек. Хәерле көннәр, Ренат Акипович. Хәерле көннәр. Без сезнең белән бүген Казанның Павлюхин урамында урнашкан халыклар дуслыгы йортында очраштык. Мин ассамблеяның төп эш урыны дип әйтеп китәргә кирәк бу чиракта име. Һәм мин монда килгәндә һәр вакытта Татарстанның этник көзгесе дип атап киләм шушы йортны. Ни өчен дигәндә, төрле милләтләрне бер урында күрәсең килсә, шушында килергә кирәк. Алар белән күзгә-күз очрашып, алар белән танышып, алар белән уралашу мөмкинлеге бар бердә. Һәм алар да үзләрен бердә бик иркен хис итә дип күз алдына китерәм. Менә әгәр дә төгәлрәк әйтсәк, ничә милли оешма шушы йортта урнашкан бүгенге көндә? Бу чиракта мин әзгенә тарихка да кирип китәсем килә, чөнки 1992 елда беләбез барыбыз да шактый авыр вакытлар, безнең инде сәяси вакыйгаларның шушындай барганы, үзебезнең декларация кабул ителгән вакыт, һәм дә инде монда бик күп оешмаларның эшләгән вакытында, һәм безнең беренче президентыбыз Минтимер Шәриф Шәймиевның карары нигезендә шушындагы барлык халыкларны бергә туплаган, ул вакытта ассамблея түгел, ассоциация буларак оеша. Бу 92 ел, һәм менә безнең тарих нәкъ та шушы вакыттан башланып китә. Һәм менә хәзерге вакытта безнең гомум алганда 270 бөтен Татарстан буенча иҗтимагый оешма. Монда безнең милли оешмаларның региональ оешмалары Казанда эшлиләр, һәм аларның һәрберсенең бүлекчәләре безнең муниципаль районнар буенча итә. Менә хәзерге вакытта 42 автономия безнең керә ассамблеяга. Аларның тагын бер үзенчәлеге шул, алар монда тел, мәдәният һәм үзләренең традицияларын саклауына түгел, ватандашлары белән эшлиләр. Һәм шунлыктан да менә аларның һәрберсенә, менә безнең шушы
5000 квадрат метрлы халыклар дуслыгы йортында һәрберсенә бүлмәләр бирелгәннәр. Алар монда үзләренең ватандашларын кабул итәләр, алар белән төрле кичәләр оештыралар һәм аның иң мөһиме шул монда һәр көнлек алып барыла торган эш. Моның ансы мөһим, чөнки алар монда кешеләрне кабул итәләр, кешеләр белән сөйләшәләр, аларның проблемаларына керәләр. Менә ансы да аның бик мөһим. Һәм шул яктан караганда менә бу уникаль бер инструмент булып тора. Хәзерге вакытта менә әйтик, безнең монда үзебезнең әрмән автономиясе һәм немец автономиясе. Менә алар шушы бүлмә. Әгәр итсә, менә алар безне рәхәтләнеп кабул итәләр. Исәмесез. Менә безнең кунакларыбыз ТНВ программасы. Я по-татарски плохо знаю, но за меня. 42 яшьмә дип әйттек әйме. Менә хәзер без үзебезнең әрмән дусларыбызга килдек. Шым мәгънәсендә зур эшләрне алып бару буенча һәм дә инде үзләренең менә милләтләрен саклау юнәлешендә безнең үрнәк ала торган автономияларыбыздан берсе шым мәгънәсендә. Һәм әле әйтергә кирәктер, менә безнең Михаил ул турдан-тура шушы автономия җитәкчесе, инде безнең Шираз ул шушы рәисебезнең урынбасары булып тора. Бик зур рәхмәт сезгә монда килүгә өчен. Без монда кунакларны яратабыз. Шуңа күрә нәрсә әйтәсем килә. Безнең автономия, әрмән автономиясе бик зур эшләр алып бара. Biz monda da qarasangiz, bizning diplomlar nelar, nihayatli ko'p ishlar bor bizda. Biz monda turli праздникларда qatnashamiz, o'zimiz turli праздниклар yasaymiz, o'z tillarimizni öğrenamiz. Monda maktab o'zimizda bor, bizning asambleyada Dom Дружбада. Алар безнең иҗтимагый эшне үзләренең буш вакытларында очрашалар, чараларны үткәрәләр. Менә шуның өчен сезгә барыгызга да бик зур рәхмәт. Инде мин тәкъдим итәм тагын безнең бүтән оешмаларыбызга да кирип чыгыйк. Менә хәзер без килдек үзебезнең башкорт һәм ингуш дусларыбызга. Әйдәгез карап чыгыйк. Шу мәгънәсендә нинди халәттә. Менә безнең достыбыз Тимур Зиракович, ул безнең башкорт автономиясе рәисенең урынбасары һәм дә инде безнең бик күп эшләрне алып баручы һәм аның белән бергә менә шушы башкорт культурасын һәм дә башкорт мәдәниятын үзебезнең Татарстан җирлегендә саклап калучыларның берсе. Ошо көннәрдә халыклар бердәмлеге көнендә рәис исеменнән безнең милли мәдәни автономия бүләкләнде. Зур шундый mümkün әйтергә лайык булды шундый сертификатка. Гале Ахтар улы Хасанов Казан кирмәнендә Рустам Нургалиевич кулдан алды шундый грант. Безнең теге милли мәдәни автономияны үсеш өчен төрле проектларда катнашып, без менә соңгы елларда президентский грантлар яулап, төрле проектларда катнашып, шундый зур бүләккә лайык булдык. Рәхмәт сезгә, уңышлар. Рәхмәт, шулай килгәнсең. Үзебезнең керәшеннәребез менә хәзер шулай ук алар бик актив эшчәнлекне алып баралар. Безнең үзебезнең керәшен үзәге бар. Аралармысыз. Без керәшеннәр бик дус һәм тату халык. Һәм халыклар бердәмлеге көнен бик яратып үткәрәбез. Чөнки ул көнне безнең үзебезнең Казан изге Алла анасы иконасының искә алу көне. Һәм бу көнне безнең керәшеннәр ширкәүгә бара, келәү үткәрелә, крестный ход үткәрелә. Һәм шуннан соң бергә җыелышып, дусларын, туганнарын, күршеләрен бергә чакырып бәйрәм ясыйлар. Зур эшләр алып барасыз, алга да шулай итеп бергә эшләргә безгә барыбызга да насыйп булсын. Рәхмәт. Менә без хәзер Рус иҗтимагый оешмасының бүлмәсенә кирип килдек. Менә безнең Ирина Алексеевна бик зур рәхмәт, бик зур эшчәнлекне алып баралар һәм үз мәгънәсендә аларның эшчәнлекләре безнең барыбыз өчен дә үрнәкләрнең берсе булып тора. Пушкин үзәге эшли һәм аларның менә бу үзләренең шушы милли мәнфәгатьләрен күтәрү өчен алар хәтле эшләгән безнең оешмаларыбыз бик сирәк. Инакше вам огромное спасибо за ту работу, которую вы ведете. В Доме дружбы народов мы живем как единая семья. И в год семьи хочется это именно подчеркнуть, что единство нашего многонационального Татарстана в дружбе и согласии всех народов. Я очень признательна оценке Ассамблеи народов Татарстана, моих коллег,
в связи с тем, что они выдвинули, ходатайствовали о присуждении мне премии «Гордость нации» во всероссийском общественном конкурсе, который в 5-й год прошел как раз в канун Дня народного единства и по традиции вручается именно в этот период. Поэтому я считаю это коллективной наградой всей Ассамблеи народа Татарстана. Біздің таджик автономиясы, Сабриддин Мирзаевич, біздің шын мағынасында таджиклар мұнда эшләргә килүче таджиклар саны бик күп. Ул безнең инде үзбәкләр һәм таджиклар иң төп килеп менә монда эшләүчеләр һәм алар белән һәр даим эшләү иң мөһим эшләрнең берсе. Менә алар монда 900-га якын очрашуларны эшләр ел дәвамында. Һәм әйтергә кирәктер, безнең монда консульство юк. Һәр шимбә көнне, якшәмбе көнне менә монда килеп таджиклар үзләренең паспортны, үзләренең патентлары буенча шушында прием алып баралар. В Татарстане живет общий таджик, где-то 69 тысяч общих в Татарстане. Из них где-то 28 тысяч в Казани живут общие. А из них 13 тысяч имеют двойное гражданство Российской Федерации и Таджикской Республики. Безнең менә хәзерге вакытта без шушы үзбәк, Татарстанда яшәүче үзбәкләрнең автономиясында тордык һәм дә шул мәгънәсендә менә бу автономиядә безнең бик актив эшчәнлекне алып баралар. Алар үзләренең инде аларның бик зур сообществолары, ул интернет пространствода, бүтән җирдә дә менә Абдулманап Абдулгапарович инде озак еллар шушы эшчәнлекне үзе алып бара. Мен 26 елдан бeri Татарстанда үзбәкләрдә рәисе буламын. Undan biz fakat kelayotgan vatandoshlarimiz bilan emas, ham mana bu talabalar bilan, studentlar bilan ishlaymiz biz, yoshlar bilan. Chunki yoshlar bizning kelajagimiz. Biz mana shu Tataristonga kelib, Rossiya Federatsiyasida, Respublika Tataristonda biz o'zimizni o'zbeklar o'zimiz joyimizni, o'zimizni xalq ichida nimamizni olganimizga biz xursandmiz. Chunki hamma vaqt men aytaman, agar meni vatandoshlarim O'zbekistondan bu yerga kelib ishlasa, qayerdan keldi, qayerga keldi, qonun Rossiya qonuniga bo'ysunish, mana shu Tataristonda urf odatini hurmat qilish, qolaversa mana shu har bir yurgan vatandoshim O'zbekistonni представлять qiladi, O'zbekiston vakili bo'ladi. Ana shuning uchun biz profilaktik ish olib boramizda bu yerda. Ирнат Акипович, намарчы сөйлөгөннөргө нәтиже ясса, байма. Бүгүнкү котлоолуу вазгыятте ассамблея һәм халыклар дуслыгы йортунун ролу ничек бәяләрдегез? Менә сез инде үзегез күрдегез. Шын мәгънәсендә бу безнең ассамблея ул тулы канлы оешма булып инде үзен аклады. Ул инде шушы форматта эшли, аның инде тарихы бар, аның инде бүгенгесе бар һәм аның киләчәге дә бар. Чөнки киләчәге дигәндә мин нишләп әйтәм, менә бу вазгыятны алып бару, шушы вазгыятны эшләү өчен ул һәр көнне эшләргә тиешле оешма. Һәм безнең иң зур көчебез менә шушы безнең үзебез булган шушы оешма җитәкчеләре, аларның активлары, аларның советлары һәм алар һәр көнне үзләренең ватандашлары белән, үзләренең милләт вәкилләре белән шушы эшне алып баралар. Һәм инде беребездә сер түгел, ул миграцион мәсьәләләр көн үзәгендә торган мәсьәлә. Аны илне безнең җитәкчелеге бездә әйтте, Рөстәм Нургалиевич үзенең чыгышында да нәкъ шушы вазгыятны әйтеп узды. Һәм бездә менә нәкъ шуның эчендә кайнаган вәкилләр булып торабыз. Без монда ниндидер мәдәни чаралар белән берлектә шушы ниндидер ызгыш, талаш килеп чыгу вариантларында тикшерәбез. Анализны алып барабыз. Һәм аларны ничек иттереп булдырмаска дигән мәсьәләләрне хәл итәбез. Һәм бик зур рәхмәт безнең ассамблея җитәкчесе Фәрит Хәлиловичка. Ул һәр даим шушы бөтен эшнең үзәгендә һәрбер нәрсәне белә, һәрбер нәрсәгә әйтә. Һәм шуның белән бергә безнең үзебезнең хөкүмәтебез, үзебезнең рәисебез Рөстәм Нургалиевич менә шушы эшләрнең ишенә кайнап кирип итәләр. Алар бу мәсьәләнең ни дәрәҗәдә безгә мөһим икәнлеген үзләре үк аңлап, үзләре үк шушыны безгә әйтәләр һәм безгә тулаем ярдәм биреп торалар. Менә булай итеп барганда Алла берсе. Үзебезнең Татарстаныбызда шушы милләт-ара тынычлыкны, дуслыкны саклау алга таба да шулай итеп барыр һәм без бөтен Россия регионнарына үрнәк булып калырбыз, Алла берсе. Рәхмәт сезгә әңгәмә өчен, уңышлар телибез. Яхшы, сезгә бик зур рәхмәт.
Холыклар бердәмлеге көне алдыннан Татарстанның Милли музейына уникаль экспонат тапшырылды. Бу республиканың шигелгән картасы. Тантана мәдәни бердәмлек төне дигән программа барышында оештырылды. Карта узган ел милли мәдәниятләр һәм гореф-гадәтләр елы уңайыннан гамәлгә ашырылган проект. Аны эшләүдә республиканың 40 районыннан 52 кул остасы катнашты. Картаны борынгы шигу үрнәкләрен кулланып ясыйлар. Останың иң яшенә 23, иң өлкәне 70-тән узган. Бу аларның тәҗрибә уртаклашу, халкыбызның шигу традицияләрен яшь буынга тапшыру мисалы да. Картада һәр төбәкнең үзенчәлеге, анда яшәүче халыкларның милли байлыгы күрсәтелгән. Әлеге сәнгать әсәре туган яуыңа хөрмәт һәм мөхәббәт билгесе диләр тантанада. Үзебезнең Аксубайыбызның гербын сүрәтләдем, анда 3 кош сүрәтләнгән һәм уртасында кояш. Кояш бит инде ул яшәүче ганагы, яшәү символы булып тора. Пендишәмбе Рөстәминханов Казакъстанның Обай өлкәсе акимы Нурлан Уранхаев белән очрашты. Ике ил арасында урнашкан тыгыз хезмәттәшлек барышында төбәк-ара мөнәсәбәтләрдә ныгый. Сәүдә-икътисади, мәдәни-гуманитар өлкәдә багланышлар киңәйә республика рәисе. Быел Казакъстан президентының инде 2нче тапкыр Казанда булып китүен аерым билгеләп үттеләр. Касым-Жомарт Токаев киләчәк уеннары һәм БРИКС саммитында катнаша. Казакъстан белән Татарстан арасында товар әйләнеше узган ел 7% картып, $810 миллион җиткән. Бу бик җитди сан Рөстәминханов. Обай өлкәсе белән дә хезмәттәшлекне арттыруга мөмкинлекләр зур. Алар әлегә тулысынча файдаланылмый. Шушы очрашу нәтиҗәсе буларак хезмәттәшлек итүнең аеруча өстенлекле юнәлешләрен билгеләү зарур диде Татарстан рәисе. Эффективно работает генеральное консульство Казахстана в Казани. Генконсул активно продвигает все наши проекты и с нашей стороны, и с вашей стороны. Бу атнада Татарстанда Казакъстанның Обай өлкәсе мәдәнияте көннәре башланды. Шул уңайдан Казан Кремлендә казак халкының танылган шәхесләренә багышланган күргәзмә ачылды. Аны белән беренчеләрдән булып Рөстәминханов һәм Обай өлкәсе акимы Нурлан Уранхаев танышты. В 2020 году был открыт памятник в территории нашего музея. Это открытие к 175-летию. Обай өлкәсе акимы Нурлан Уранхаев җитәкчелегендәге делегация Дәүләт Советында да булды. Республика парламенты эшчәнлеге аның тарихы белән танышалар, музейында булалар. Мурат Әхмәтов белән очрашуда ике як мәдәни һәм парламент ара мөнәсәбәтләрне киңәйтү турында сөйләшә. Әлеге сәфәр төбәкләр арасында элемтәләрне арттыруга яңа этәргеч бирәчәк республика парламенты рәисе урынбасары. Соңгы елларда Татарстан белән Обай өлкәсе арасында хезмәттәшлек ныгый. 2 ел элек Фәрит Мөхәммәд җитәкчелегендәге делегация Семей каласында узган беренче халыкара Иртыш буй сабан туенда катнашты. Әмма Обай өлкәсе белән хезмәттәшлек итү мөмкинлеге күпкә зуррак, оннан файдалану мөһим дип билгеләп үтте Мурат Әхмәтов. С Обайской областью в нашей республике Обай өлкәсе белән элемтәләрне киңәйтү өчен мөмкинлекләр зур, алар әле тиешенчә ачылып бетмәгән. Бер-беребезне өйрәнеп, үзара багланышларны арттыру мөһим. Обай өлкәсе логистик яктан бик отышлы урнашкан. Шушы мәсьәләне дә исәптә тоту зарур. Огромная перспектива логистики. Для нас татарский народ не только братский. Татарлар тугандаш булудан тыш безнең белән иңне иңгә куеп янәшә гомер итүче халык. Татарстан белән һәр яклап хезмәттәшлек итүгә йөз тотабыз. Мәдәни, икътисади, сәнәгать өлкәсендә эшчәнлек алып барырга телибез. Җомга көнне мәрхәмәт милосердие хатын-кыз депутатлар берләшмәсе әгъзалары халыктан 40-тан артык мөрәҗәгать кабул итте. Парламентарийлар республикада кеше хукуклары буенча вәкаләтле вәкил белән берлектә кайнар элемтә оештырды. Ул мәгариф тармагына һәм социаль мәсьәләләргә багышлана. Нигездә физик мөмкинлеге шикле балаларның ата-аналары шалтыратты. Аларны тернәкләндерү җайланмаларын алган вакытта барлыкка килүче кыенлыклар борчый. Шулай ук аз керемле гаиләләрдә тәрбияләнүче балаларны кайнар ризык белән тәэмин итү, 5 көнлек уку атнасына күчү турындагы сораулар белән мөрәҗәгать итәләр. Вопросы мы, как правило, берем в работу. Без һәр сорауны җентекләп өйрәнәбез, проблеманың сәбәпләрен аңларга тырышабыз һәм аны хәл итү юллары карала. Законнарда үзгәрешләр кирәкме яки контрольне көчәйтү зарурмы? Шуны ачыклау мөһим. Контроль или провести какие-то меры реагирования. Бу атнага шундый яңалыклар иде. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.